Здравствуйте. Здравствуйте. Садитесь. Аучы Илдар Сабитов 10 елдан артык утлы корал белән эш итәм. Алар аның өендә берничә. Шуларның кайберләренең саклау өчен рөхсәтен узайтыр өчен Росгвардия идарәсенә килгән. Бүгеннән бу эш яңа шартларда башкарыла. Моңарчы медицина тикшеренүен генә таләп итсәләр, хәзер кешенең җинаятьләр кылмаганмы икәнлеген дә тикшерәләр. Безусловно, ведет к тому, чтобы увеличить безопасность владения оружием. Корал турындагы законга үзгәрешләр кертү һич шиксез яхшыга гына дип уйлыйм. Таләпләрне иминлегебез өчен кырысландыралар бит. Контроль көчәйсә, җинаятьләр саны да кимер иде. Үзгәрешләрнең күбесе корал сатып алу һәм аны саклау өчен лицензия бирүгә өстәмә чикләүләр кертелү белән бәйле. Әйтик, бүгеннән әлеге документны белә торып җинаять кылуда гаепләнүчегә һәм шикләнелүчегә бирмәячәкләр. Җинаять җаваплылыгыннан азат ителгән кешеләр лицензияны 2 ел узгач кына ала. Тагын бер мөһим яңалык бар. Хәзер утлы кораллы булырга теләгән кеше табиблардан тыш хокук сакчыларында да махсус тикшеренү узарга тиеш. 30 марттан беренче тапкыр корал алучылар стандарт медкомиссиядан тыш өстәмә тикшерү узарга тиешләр. Тикшерү нәтиҗәсендә кешеләрнең ирегеннән дәүләт һәм иҗтимагый куркынычлыгына зыян китерсә, бу кешеләргә лицензия бирелмәячәк. Бу тикшеренүне лицензиясы булган затларга да билгеләргә мөмкиннәр. Кеше башкаларга зыян салырга мөмкин дип табылса, аның утлы коралы кире алыначак. Моннан тыш спиртлы эчемлек яисә наркотик кулланып рульгә утыручыларга утлы корал бирелми, әгәр дә медицина тикшерүеннән баш тартсалар. Кеше әгәр дә спиртлы эчемлек кулланган медицина тикшерү узуын баш тартса, аларга да лицензия бирелмәячәк. Бу лицензияны алу өчен, кешеләр 2 елдан соң гына безгә килә алачак. Шулай ук бүгеннән законсыз куллануда булган утлы корал һәм шартлаткыч матдәләр белән башкаларга зыян китергән кешеләргә дә лицензия бирелми. Бүгеннән тагын бер үзгәреш гамәлгә кертелә. Коралга беренче тапкыр лицензия алу өчен гаризаны карау вакыты 30 көнгә кадәр озайтыла. Бу шулай ук корал өчен сатып алынган патроннарга да кагыла. Корал турындагы законга үзгәрешләр 2021 елдан бирле кертелә. Әйтик, узган ел корал алу яшен 18дән 21гә күтәргәннәр иде. Моны Татарстан депутатлары тәкъдимнәрендә искә алып эшлиләр. Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗигадан соң алар корал алу һәм саклау кагыйдәләрен кырысландыруны сорады. Илдә бу канунга үзгәрешләр кертүне киләсе елда да дәвам итмәкчеләр. Относится с пониманием к... Гадәттә халык кертелгән үзгәрешләргә оңай карый. Барсы да диярлек моның иминлек өчен мөһим булуын аңлый. Өстәмә тикшеренүләр уздырып, һәр төрле тайпылышлары булган кешеләр ачыклана. Нәтиҗәдә корал да бары тик сәламәт кешеләрнең кулына эләгә. Хәзер Татарстанда утлы коралга лицензиясы булган кешеләр 43 меңнән артык. Корал саны 75 мең. Узган ел аларны тоту һәм сатып алуга бәйле 1100 закон бузу очрагы теркәлә. Нәтиҗәдә 500 кешенең коралын кире алганнар. 2000гә якын кеше аларны үз теләге белән хокук сакчыларына тапшырган. Рузаль Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.